2, 1. Tatariston Respublikasi Raisi Rustam Minnixanov inisiativasi bilan o'zdiriluvchi Ko'rishi xalq konkursina yumg'oq yasaldi. U 12-maydan 15-iyunga qadar borgan konkursda respublikada borlig'i 65 proyekt qatnashdi. Jingishlar orasida rayonimizning Xiyol yoshlar o'zagi direktori G'odil Tohir o'g'li G'arifullinda bor. O'sha konkursda eshik oldinda jay degan proyekt bilan jing'u yo'lladi. Әлеге проект негізінде ол өзінің командасы білән Балташ бистәсінің 4 ишек алдында ұнытылып барушы ишек алды ойыннары білән шаралар уздырды. Бүгін инде безнең Шушма буе безнең райондашларыбызның яраткан паркында инде аның соңгысы булачак. Һәм инде әйдәгез барыгызны шушы уеннарда актив катнашырга чакырып калабыз, чөнки инде берничә мизгелдән районыбызның балалар бакчалары, мәктәпләр, халыкка ярдәм хезмәт күрсәтүче оешма предприятияләр арасында узган зур фестивальнең йомгаклау концерты башланып китәчәк. Шуңа күрә инде әлегә барыгызны бирегә чакырып калабыз. Сезне монда төрле спорт һәм күңел ачу уеннары көтә, истәлеккә махсус фотозонада кадача аласыз. Бүген кичне бергәләп күңел ачып, уеннарда актив катнашып, аралашып үткәрик. Санаулы җәйге көннәр онытылмаслык булсын дигән теләктә калабыз. Хәерле кич, кадерле дуслар. Исәнмесез, җыр-моң сөюче райондашларыбыз. Сезнең җылы карашлардан тирә-юньгә иңсен нурлар. Берләштерсен күңелләрне таныш моңнар, таныш җырлар. Истә калсын бу очрашу, бер күрешү, бер гомердер. Тагын бер кат сәлам сезгә. Күңелле ял, хәерле кич. Шагыйрьләргә Бүген без Шушма моңнары фестиваленә йомгак ясыйбыз. Бер караганда моңсуда кебек. Чөнки сезнең белән, җәй белән саубуллашабыз. Икенче яктан шатлык. Күптән көтелгән җиңүчеләребезне бүген игълан итәчәкбез. Артистларыбызга иҗади уңышлар, сезгә исә хөрмәтле тамашачылар, күңелле ял киче теләп, бүгенге матур концертыбызны башлыйбыз. Балташыма ашкына. Районыбыз Гарипҗан ага Мөхәммәд сүзләре, Луиза Батыр Булгари кие. Сезне район башкарма комитеты кызлары вокаль ансамбле сәламли, көчле алкышлар белән каршы алыйга үзләрен. Şuşma boyu salı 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 sayı
Ватаным, Укый Илшат Галимуллин, район башкарма комитеты хезмәткәре. Көйтегіз. Туған жерні кімді сойлап алмай. Біз туғанбыз жырлар елінде. Шағирлері қолда қалам тұтқан, өткен ханжар болған билінде. Қырларында иген иккен алар. Bir sebepsiz yavlar şapmağan. Düşman kilse jırın üzüp, düşman karşısına atlagan. Meşitlerden ozan yangıragan. Karapları yüzgen idildi. Ötkenlerini nıgırak bilgen sayın, gurur hisler orta көңілді. Biz, sünlerinin gayer bulgarlarının, oltun urdalarının varisi, babaylarının danlı şejeresin, barlısı da eli, barlısı. Miras bulup köpmü dastan köşken, jırlar köşken tuvar yıllarga, jidi buun babaların bilsin, gururlansın biznin ullarda. Tataristan, min de senin bir balanmın. Senin için canlar atamın. Şar kanat bişigim birgensin. Gazizlerden gaziz vatanım. İş bulsa da hayırlı gün dip selamlayibizne Boltaş'ның birinchi номерлы балалар бакчасында тәрбияләнүче Ләйлә Миннемуллина. Йокыдан уянуга мин Беленешләргә кирәк Елмаям әти әнигә Хәерле көннәр теләп Яратам мин, яратам шул Матур теләк теләргә Онытты дип уйламагыз Хәерле көн сезгә дә Hayırlı gün күршеләргә, дуслар туганнарга да, теләктән читтә калмасын, таныш булмаганнар да. Яратам мин, яратам шул, матур теләк теләргә, онытты дип уйламагыз, хәерле көн сезгә дә. Яратам мин, яратам шул, матур теләк теләргә, онытты дип уйламагыз, хәерле көн сезгә дә. Онытты дип уйламагыз, хәерле көн сезгә дә. Укый Нәфисә Сафиуллина, 4-нче номерлы балалар бакчасы. Дәвәлидә кунакта, җәйгін булдым авылда, Дәвәлидә кунакта, татарча сөйли белергә өйрәндем мин шул чакта. Өйрәнмичә булмаянда, русча берни белмиләр, әллә уйнап, әллә чынлап, по-русски не знай диләр. Тавыклар да, үрдәкләр дә кушай дисәң качалар. Аша дисәң авызларын бик зур итеп ачалар. Сөтләре дә, каймагы да бөтенләй башканда. Авылда Дәвәлидә, торсам иде һаман да. Киләсе җәйне әни дә, әти дә барыр әле. Һәм татарча сөйли белергә өйрәнеп кайтыр әле. Һәм Мәрьям сезнең игътибарыгызга Рачули биюе тәкъдим итә. 1-нче номерлы балалар бакчасы.
Балалар бакчасының тәрбиячеләре һәм балалары.
җырлышлары белән күпләрнең гомерләрен саклап калган, ак халатлы һөнәр ияләренә багышланган Ак чәчәкләр җырын Балташ үзәк хастаханәсенең кызлар вокаль ансамбле башкара. Çiçekler, apak yazlar miken, ağ ümitler miken küzlerden. Aklı gözler, aklı küzler bütken, ömür uzun düzlerde, ağ güllerden. Cancılısı alıp, yüreklerine salasıydı. Ak çiçekler gibi kapak olup saf gönüllü kolasıydı ak güllerden cancılısı alıp yüreklerine salasıydı ak çiçekler gibi kapak olup saf gönüllü kolasıydı yaşav digen kanlı süzge sıygan ser aşkışı koyda kendile tam bugünden uya bizning ömür şık tamşısı bulup tügele ak güllerden cancılısı alıp yüreklerine salasıydı ak çiçekler gibi kapak olup saf gönüllü kolasıydı. Ömür taşı ise aşı jiller canlar yılı şulşak dişlerge ak çiçekler yıldız bulup yana ümit nuru süngen kişlerde ak güllerden cancılısı alıp yüreklerine salasıydı ak çiçekler gibi kapak bulup saf gönüllü kolasıydı ak güllerden cancılısı alıp yüreklerine salasıydı ak çiçekler gibi kapak bulup saf gönüllü kolasıydı ak çiçekler gibi kapak bulup saf gönüllü kolasıydı saf gönüllü kolasıydı. Ene nişik dertliydi biyler olar korşalığı sahnede yigitler biюе.
yıl Vatanını Saklauchilar yılı deb e'lon etildi. Vatan qahramonlari shu hisobdan maxsus harbiy operatsiyada qatnashuvchilar ham xizmat botirlari turida xatirni manglashtiruvni maqsad etib qo'ygan yil bo'laroq u ayrushada ahamiyatga ega. Festival borishida da bu temaga ayrim o'rin berilgan edi. Hozir sahnamiz turida giroy shoir Musa Jalilning Olman ilində she'rin İlham Fozliyev boshqaruvida taqdim etamiz. Rayon O'zak xastaxonasi kollektivi. Sen misin bu büyük Marks ile hem davullu şeyler vatanı tutkun etip sina getirdi de kul dit mine nemisin atadı. Eytsin mine outları frontlu günlerini koya yugalttın. Niye mini kılar abisinin süyen olup kınabilattın. Şulay ditmesini bileydim. Götü bilen şaşkan şağımda Beethoven'ın Qiyu Simfoniyası Nikyon Grammy mermer zalında. Kır yürekli gini kaşığına Hujan Timir buğav kigizdi. Karıl bilen roza kanı tamgan Türmelerinin bızı demizdi. Min kurmedim sinde kıyaş nurun Baskan anı konlu tuzanın Tik tanıdım batır tilmin yatkan Türmelerinin ağır yizağın Şulay yıkma karı lepkine xitni Hamir rozana bu bitirgen Bursayların bir gün alıp çıkıp Irgıtırlar mine kupirden Koyasın siz Geni ham Marks'ni Tınlap üsken mağrur yigitler Olar boğşasında üsken güller Velgilim tel İngiliz kibikler Orağızda kim var? Setkin ulu Dilmin yigitleri koysınız İşitiniz Bir haklık sözün Türmelerini bizning aşığız Saf bulup tağın 19. yılgıtısı jırlap keligiz Hem küteribizge 10 yudurutni Road Front deyip cevap berigiz Birgiz moyunun qımsız qarşıganın Kıyaş çıksın Olman jirine Küterilsin Tilman tribunaga Marks, Geni Qaytsın iline Orağızda kim var? Setkin ulu Tilman yigitleri qaysınız İşitiniz Büyük irik davuşun Türmelerinde bizning aşığız Tebining biyu kollektivi boshqaruvida Siniy platochik biyu qo'rshalığız o'zlarin. Помню, как в памятный вечер Падал платочек твой с плеч Как провожала и обещала Синий платочек сберечь И пусть со мной нет сегодня любимой родной Знаю, с любовью ты к изголовью Прячешь платок дорогой Письма твои получая
слышу я голос живой, и между строчек синий платочек снова встает предо мной. И часто в бой провожает меня образ твой. Чувствую рядом с любящим взглядом ты постоянно со мной. Чувствую рядом с любящим взглядом ты постоянно со мной. Сколько заветных платочков носим в шинелях с собой. Нежные речи, девичьи плечи помним стратег боевой. За них, родных, желанных, любимых таких, строчит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. Желанных, любимых таких, строчит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. Ана мәхәббәте турында баллада укый Балташ йорты мәктәбе укучысы Зилия Әскәрова. Туган илгә дошман килде. Шаулы тормыш кинәт сүнде. Көн, төн яуган бомбалардан ап-ак шәһәр кара көйде. Җимерек иде яшь кыз бала, куркыныч һәм авыр аңа. Сары яфрак кебек йөзе аңын чуеп ята. Ана: тревога, тревога! Ачыла подвал ишекләре, кыз атлый каршы якка гүя берни ишетмәде. Тик уйлый ул, әнкәемнең кыл өстендә гомеркәе әне ак йорт, таныш доктор, ул коткарыр әнкәем. Шул чак кинәт әйтерсең лә мәхшәр купты. Күкрәде, шинап ышкан бомбалардан калтыранды җир, тетрәде. Сынап төшкән чәчәк кебек кызчак бөгелеп җиргә ауды. Ак ефәктәй бөдрә чәчләр кан эчендә тузгып калды. Тик бер кулы талпынды да кайырылган канат төсле кинәт талын салкын ташка иңеп төште. Бөдрә башын салкан ташлап, кан эчендә бала ята. Оялгандай бу мәхшәрдән әкрен генә таң ата. Башкара Диана Закиева, район үзәк хастаханә хезмәткәре. Ночью темною выйду в поле за звездой, песней вольною да разгоню покой. Льется лунный свет, только вновь не спится мне, все ищу ответ на родимой стороне. Ты связана судьбой, так крепко со мной, я слышу голос твой.
тебе одной. Ты связана судьбой, так крепко со мной. Я слышу голос твой. Каплями росы, рожью золотой, полем да ручьем, утренней зарей. Родина внутри, клеточка души, а живет во мне голосом тиши. Каплями росы, рожью золотой, полем да ручьем, утренней зарей. Родина внутри, клеточка души, а живет во мне голосом тиши. Спасибо. Балалар бақшасы тәрбиешісі Ландыш Гарифуллина. Қыр қозлары тізіліп қайтты кеше. Көрді мекен аны оналар, ойладылар мекен көкке қарап. Шет жерлерге кетті балалар, тізілішіп ел улары кетті. Шет яқларға, еліне сақларға, кей қос юллары шақырды, оларны гел алға атларға. Құшақлашып, көз яшьләре белән, күпме бала купты йөрәктән. Уйлар, хисләр, сүзләр барысы да тордылар тик изге теләктән. Әйтерсеңлә 41-нең җәе кабатланды кабат. Кыш җиткәч, февраль үтте күпме йөрәкләрне. Тынычлыкка өйрәнеп беткәч, җыр, биюләр, хәтта туйларның да тәме бетте, яме югалды. Тезлешеп кыр козлары гына февраль җиткәч юлга кузгалды. Кыр козлары кайтты тезлешеп, кайтты микән бүтән киткәннәр. Сугышлар булмас кебек иде, кабатлана кебек үткәннәр. Кыр козлары 6, 8, 13 киткәннәр бит күп идегез. Канат кагып киткән чакта нигә кайтабыз дип вәгъдә бирдегез. Кыр козлары, мин кычкырдым, безнекләр исән монда. Хәбәрсезләр бик нык күбәйделәр. Ут йота бит монда, мең ана. Ул яктагы ядрә яңгырлары үзмәдеме кайтыр юлгыз? Канәферләр яна җир өстендә. Монысы шираттагы улыбыз. Кыр козлары биткә тамчы кунды. Йылый микән әле киекләр. Таш өстендә гөлләр үстерерлек идегез бит. Сез егетләр, йөрәк түзә, тибәле йөрәк, сагынудан куя өзелеп. Күңелләргә тагын сагыш өстәп кичә кыр козлары кайтты тезелеп. Беләсеңме, Лилия, фестиваль барышында мине сокландырган тагы бер мизгел бар. Ул да булса инде берсеннән-берсе матур, бердәм, талантлы гаиләләрнең күп булуы. Шулай, шуннан да шулай, бу фестиваль безгә моңарчы күрелмәгән күркәм матур гаиләләр белән күрешеп, аларның матур чыгышларын карарга мөмкинчелек бирде. Әйдә, шул мизгелләрне кабат бер яңадан күз алып китик әле. Көчле алкышлар белән каршылыгыз сәхнәбез түрендә Шаймухаметовлар гаиләсе, Балташ гимназиясе, Бәхет әнкәй өйдә син булу. Aşıklar tərəzədə oldular, Bəhətdən qeyrətin olur. Atmalar, aşıklar
Küçükler aşıla enkayın karşıla Çıvada yıllık olan sultan Çok minut hasretim sağışım unutuла Şanlıktan gözlerine yaş dolar Çok minut hasretim sağışım unutuла Şanlıktan gözlerine yaş dolar Kaderlik direk Aniden keyfin olur Kaderlik direk Haytanda günden olur Yaşarga kışbira, yaşarga derdbira Tuzan iyiden geysin bulur Barışım sağlıkta, bakıttan geysin Yaşadır geçsini umdulur Barışım sağlıkta, bakıttan geysin Yaşadır geçsini umdulur Kaderlik direk, din kaderlik direk Muhaliden keyfin olur Biz kayfanda kütkensin olur Udmurt Халык биюе Болташның 5-нче номерлы балалар бакчасының мәктәпкә әзерлек төркеме.
Baltaş'ın ikinci numaralı bağlar bakşasında terbiyelenişi bağlarının en ileri çıkışası. Güçlü alkışlar bilen karşı alırız. Birinci numarlı bağlar bakşasının en tamamlı etileri hem hizmetkarları. Karşılayın özlerin. Bugün sene düşmese yürtek düşerele. Bugün sene düşmese yürtek düşerele. Şın eklemin, şın eklemin bağın. Sanlar bir de gittim yüzünün soğuk bağın. Şın eklemin, şın eklemin bağın. Sanlar bir de gittim yüzünün soğuk bağın. Olmamışa üzüp düşe Üzratında üzmesen Alım benim gülüm benim Dinmez benim dinmesem Alım benim gülüm benim Dinmez benim dinmesem Şın eklerim Şın eklerim öpağım Süt aldımları bir de gittim yüzümü soğuk olağım Şın eklerim Şın eklerim öpağım Süt aldımları bir de gittim yüzümü soğuk olağım
Süzmezsen öter eli Alçakların bıçakların Süzmezsen öter eli Bu birisine düşmezse ipek düşer eli Bu birisine düşmezse ipek düşer eli Şın eklemin Şın eklemin Akbağın Güzel bunları birden gitmiş Bunlar soğan kolbağın Şın eklemin Şın eklemin Akbağın Güzel bunları birden gitmiş Bunlar soğan kolbağın Gize Vahitova Baltaşның 3-нче номерлы балалар бакчасыннан. Сабый бала назга сусап уянғанда Яңа көнгә сәлам биреп куанғанда Әнкәсенә кулын суза көлә-көлә Әйтерсеңлә бәхет кошы очып килә Син бәхет бу дөньяда һәр анага ялмай бәхет Бу дөньяда һәр балага мәхәббәттән аяк ырсый Her gailede sayrap dursun Bilsin bәхет Bu dünyada her anaga yalmay bәхет Bu dünyada her balaga Мәхәббәттән аяк ырсый Her gailede sayrap dursun Аяз күктә таң йолдызы шулпан халка Гашыйкларга бәхет юрап алды аңлата Яратышу кавышудан гына торсын Барлыларга тигез бәхет юлдаш булсын Син бәхет бу дөньяда һәр анага ялмай бәхет Бу дөньяда һәр балага мәхәббәттән аяк ырсый Her gailede sayrap dursun Sин bәхет Bu dünyada her anaga yalmay bәхет Bu dünyada her balaga Мәхәббәттән аяк ырсый Her gailede sayrap dursun Татып яшәгәндә балаларына Онытмыйк без ата-ана хакы барын Кайгысында, шатлыгында тигез бүлик Якыннарга бәхет биреп яши белик Син бәхет Бу дөньяда һәр анага ялмай бәхет Бу дөньяда һәр балага мәхәббәттән аяк ырсый Her gailede sayrap dursun Sин bәхет Bu dünyada her anaga yalmay bәхет Bu dünyada her balaga мәхәббәттән аяк ырсый Her gailede sayrap dursun
Бәттәгая кырысын, һәр гаиләдә сайраптыр син. Рәхмәт. Зайнуллин, эй гомер, 5-нче номерлы балалар бакчасыннан. Yazlar, şeyler, güzler, kışlar, mizgiller kebek gene. Uzalar da gideler şu, yerip birbirine. Hele güne dirgen gidip, şu çiçekler yazlara, şu çiçekler koyarada, eğlendiler olmağa. Hele güne dirgen gidip, şu çiçekler yazlara, şu çiçekler koyarada, eğlendiler olmağa. Güldüler olmalarım, duyular altın ilde. Tutup olasılar kile, giderek diyeliye. Ele güne dirgen gidip, şu çiçekler yazlara, şu çiçekler bayarada, eğlendiler olmağa. Ele güne dirgen gidip, şu çiçekler yazlara, şu çiçekler bayarada, eğlendiler olmağa. Egerekken olmalarday, güvelekte kar yawa. Ey ömerim dişlevin bu, aşığasın baylarga. Hele güne girgen gidip, şu çiçekler yazlara, şu çiçekler bayarada, eğlendiler olmağa. Hele güne girgen gidip, şu çiçekler yazlara, şu çiçekler bayarada, eğlendiler olmağa. Şu çiçekler bayarada, eğlendiler olmağa. Eğlendiler olmağa. Илфат, минемчә Шушма моңнары фестиваленең төп асылы һәм кыйммәте төрле милләт вәкилләренең бердәм, дус булып үзләре хезмәт куйган коллективның данын яклауда, үз халкы белән чын мәгънәсендә горурлану хисләре кичерүдә чагылды. Әйе, безнең районыбыз күп милләтле. Бездә татарлар, марилар, урдмуртлар, дус, тату бергә яшиләр, эшлиләр һәм иҗат итәләр. Бу бердәмлек милләт-ара туганлык ерак гасырлардан бирле килгән. Безнең иң олы максатыбыз бүген гасырлардан килгән шушы бәрәкәтле туганлыкны саклау һәм ныгыту. Районыбызда гомер итүче төрле милләтләрнең биюләре бүгенге программабызның төп бизәге булып тора. Порлы рус биюе, район башкарма комитеты коллективы. Каршы алыйга үзләрен көчле алкышлар астында.
Boltaş Uzak Hastahane kollektivi. Татар халык биюе Дубыр Дубая Балташ гимназиясының 10-нчы сыйныф укучылары. Timur şana sızdırıp yakın gitse yıklayacağını uyatır mı sızdırıp vay Dubır Dubaya vay Dubır Dubaya senler yalvarını verip baya bana silmaya vay Dubır Dubaya vay Dubır Dubaya senler yalvarını verip baya bana silmaya Akışırsan yalı batlak giymez miken tuşunu Kiş yaptığında istemlep yaptırmaz miken tuşunu Vay Dubır Dubaya vay Dubır Dubaya asıl yalvarını verip baya bana silmaya vay Dubır Dubaya vay Dubır Dubaya asıl yalvarını verip baya bana silmaya İyilikten yırtığızla yaptı yana uğduğuz Durağızdan düşeylenin kalbiyken yıkılır Vay Dubır Dubaya vay Dubır Dubaya asıl yalvarını verip baya bana silmaya vay Dubır Dubaya vay Dubır Dubaya asıl yalvarını verip baya bana
baya Sangar yavluğunu beyle koyamam sen baya Vay dumur dubaya Osu yavluğunu beyle koyamam sen baya Vay dumur dubaya Osu yavluğunu beyle koyamam sen baya Vay dumur dubaya Osu yavluğunu beyle koyamam sen baya Zakiyevlar oilalari 5-nomerli bolalar bog'chasi kollektivi qarshi oling'iz o'zlarin. Tomoshachilar da bizning bilan kelishirlar deb o'ylaymiz. Shushma Munglari festivali jir mingga g'ina boy bo'lmadi. Birida biz rayon o'zagida o'rnashgan uyushma, bilim o'shaklari, yesli bog'cha kollektivlarining g'asrlardan kelgan traditsiyalar, urf-odatlarga to'g'ri qolib, boltashimizni ko'rkam etuvga o'zlarining zo'r ulush kirituvlarida ko'rdik. Моңарчы күрелмәгән, ишетелмәгән талантларны күреп сокландык. Алар белән бергә җырмың дәрьясында йөздек. Менә бүген дә 5-номерлы балалар бакчасында музыка дәресләре алып баручы Эльвина Салахетдинова сезне үзе белән бергәләп җырмың дәрьясына сәяхәт кылырга чакырып кала. Сез әзерме, хөрмәтле тамашачылар? Юк, болай гына булмый, сизелми. Сез әзерме соң? Cool.
тамашачылар, искиткеч матур бит үзебезнең җырлар, шулай бит. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге дә юк диләр. Без кая китеп кем генә булсак та, безне һәрвакыт үзебезнең җырларыбыз озата бара. Әйдәгез әле бергәләп, барыбыз да белгән җырларны искә төшерик әле. Иртә таңнарда, карым таңнарда, үзә үпсәкне, кошларның моңы, аерылсам Çeçek atkaç balan, kumilgeş gülge yalan. Ok çeçek atkaç balan, kumilgeş gülge yalan. Yaş yürek yaşlı bezken ciller mi hasingen ülkeler. Söyle kız burgalım. Yaş yürek yaşlı bezken ciller mi hasingen ülkeler ise. Sarman valsini izga tushirik ali. Tanılarsınmı yaşlı hislerimini, jırlarına koşlap jırlasam. Karşı düşmezsin mi yüreğine, mehabetim bilen şırlasam. Benim bilen durmuş sıkmağından, riza bulursun mu ötergen. Ayrılganda vəqdə verirsin ama qabat qoyduğunu götürgen. Ayrılganda vəqdə verirsin ama qabat qoyduğunu götürgen. Yetkər Küpten inde, küpten ışıraşkan yok. Hatırlayın sesi birge şaklarına. Köylerden Çalırsan şu şaklarından yamaydı. Onlardan çalırsan şu şaklarından moğlaydı. şol şaklarına alıştığımız yetkere. Yalğız şu gidiyorum. Kuş hislerge tulup şeşek attı şımır. Ümitlerim köpek atbaqlar. Unutmağansındır, iske alasındır. Sağınam şul inde ol şaqны gittik birge. Şamır şeşkem diye bir galepten seyip yüreğimden uğrun aldın da. Yatlarını yar ettin, yaraklarga gittin. Yangan utkan beni saldın da dağın bir gittik birge. Şamır şeşkem diye bir galepten seyip yüreğimden uğrun aldın da. Yatlarını yar
kaytmasam günler ötkeler. Eydegi seni birge. Kaytam eli tuğan yağıma. Kimin aranda beni salına geri. Davse yükeler. Min kaytmasam günler ötkeler. Öne şulaya hasır minden sizge musikal selam. Eydegi seni tuğan yaklarımızdı sağınım. Tuğan yaklarımız sonunda şırmamalıyım öyle. Öne şulay. Ağlıma koydum köp yıllar aşağı Bəxtime kuanıp duymuyum Uzgan yaşlı koyda yazgı sular taşa Oylu işten indar bunu Nemeydeniz buraya Hey koydam her tuğan yağına Ömrer önden yeni salına Soğuyumdan sevgiler Kim kaçmasam günler öpmeler Dinler koydam Aman göz aldımda Mutlarında dalmış yıldızlar Aziz balaşarım Öpken uğramında Yollaşırlar çırpışıp kızlar Ay zamanı duvar yağıma Ömrer önden yeni salma Soğuklayında sevgiler Benim kaybasam günler Öpkeler ayda gözbürler Ay zamanı duvar yağıma Şulayınla gaydım konuşanımız hele Öner şulay Malasın Faydam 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 Ağlıma koydam köp yıllar aşağı Bəxtime kuanıp duymim Uzgan yaşlı fayda yazgı sular taşa Aylık işten inler monuyum Çözümsüz Malasın Su boyundan sevgiler Benim kaybasam günler Ülkeler gittim bir kaderim Aytam eli tuğan yağıma Ömrer Sağına Su boyundan sevgiler Benim kaybasam günler Ülkeler Öner şulay Su boyundan sevgiler Benim kaybasam günler Ülkeler Tuğan yaklarımızdı sağınıp Tuğan yaklarımızdı yarakıp yaşayıp Surraklar Hürmetli tomoshachilar, bizning Shunshma Mo'nari festivalining yumg'oqlov konserti shuning bilan oxirina da yaqinlashdi. Şair sözleri bilen aytkanda nindi güzel, matur minim halkım, yaşar menge jirde, jir yüzünde, balqab. Min yaratam seni Tatarstan Boltash gaz uyushmasi kollektivi qarshalik o'zlarin. Jirni boshlab jirlilar Lutsiya Nig'matjonova ham Rinat Muhammadiyev. Yaratam seni Tatarstan Altanların için yaratam
яшнеп яуган яңгырларың өчен яратам. Күкрәп яшнеп яуган яңгырларың өчен яратам. Seni Tataristan g'urur xalqing uchun yaratam. Jon eritgan kam tiling uchun, tatar tiling uchun yaratam. Jon eritgan kam tiling uchun, tatar tiling uchun yaratam. Tataristan Uylarың үшін яратам. Aylarım seydaşlarım için, celillerim için yaratam. Aylarım seydaşlarım için, celillerim için yaratam. Seni Tataristan altınlarım için yaratam. Күкрәп яшнеп яуган яңгырларың için yaratam. Күкрәп яшнеп яуган яңгырларың için yaratam. Tataristan seni yaratam. Festivalning eng to'lqinlantirg'ich mezgillari kelib tajikdi. Bir necha minutdan bәйгенең bosh botiri belgili bo'lacak. Tuz yuragim, tuz yergagina qola bu o'rinda. Festival barышында жюри членнары чыгыш ясаучы коллективларның оештыру эшләре, концерт программасының эчтәлегенә аерым игътибар бирде. Ә хәзер сәхнәгә жюри рәисе Закиев Вакиф Мансур улын чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле балтачлар, балташыбызның кунаклары. Менә инде 15 июльдән башланган шушы матур чара үзенең ахырына якынлаша. Күпмедер моңсудаган, күпмедер инде без үзебезнең көткән хыялларыбызның тормышка ашуында көтәбез. Чөнки һәрбер коллективның хезмәткәре, әтиәниләре, якыннары, гаиләләре biz җиңсәк иде, без беренче булсак иде дип шушындый фикер белән бүгенге концертыбызга җыелды. Жюриның эше җайлыйндан дип киләләр дә утыралар, аларга урын әзер, без 1 сәгать алдан чып урын алабыз дип алай дип әйтүчеләр булды. Әле урыннарны ишеткәч, дөрес бирмәгәнсез дип әйтергә мөмкиннәр. Әмма ничек кенә булмасын, без барыбыздагын объектив рәвештә куелган нигезләмәгә таянып, урыннарны бәяләдек. Моның өчен ашкуламагыз, әмма шуны гына әйтәсебез килә, шушы сәхнәбезгә чыгып, шушы халык алдында үзенең осталыгын да, үзенең булдыклылыгын да күрсәткән һәрбер кешебез, һәрбер коллектив әгъзасы, ул инде чын артист һәм беренче урынга лаек. Безнең көчтә булса, biz һәрбер коллективка беренче урынны бирик. Әмма мөмкин түгел.
Һәм инде сезгә хәзер шушы җиңүчеләрне атарлар. Мин микрофонны башкаларга бирәм. Рәхмәт барыгызга да, бергә булыйк. Бер генә теләк, менә тамашачылардан да кирде инде 15 июльдә түгел, аз гына иртәрәк башларга, Балташ халкына аның бер эше дә юк, печән чабасы да юк. Шуңа без җәй буе да мондый тамашаны карарга була. 2нче елга әле безнең район үзәгендә оешмалар күп, һәрберсендәге концерт күрсәтергә мөмкинлеге бар диделәр. Шулай булгач һәрберебез дә әзерләник. Һәм инде мин тагы бер кат әйтәм, әле безнең лаеклы ялда булган безнең зур артистларыбыз бар. Алар аерым сәхнәгә чыкса, тагы да күңелле булыр иде. Рәхмәт барыгызга да. Бик зөкмәскә Вакыйф Мансурович. Инде безнең бүгенге тамашачыларны сәламләү һәм җиңүчеләребезне бүләкләү өчен сүзне әлеге урында Балтач муниципаль районы башлаган Нотфуллин Рамил Рәшит улына бирәсе килә. Рәхим итегез бирегә. Хәерле кич, хөрмәтле райондашлар, мөхтәрәм тамашачылар. Менә без бүген сезнең белән 2нче ел рәттән узучы бик матур Шушман моңнары дип аталган фестивальне тамаша кылдык. Кызганычка каршы инде аның бүген соңгы йомаклау гала концерты булды. Һәм әйтергә кирәк, барыгызга да ошагандыр дип уйлыйм. Ул районыбыз бу фестиваль районыбыз халкының тулы канлы тормышының тулы эчтәлеге белән ачып бирә алды. Чөнки бу тамашада районыбызның сабыйыннан башлап олы яшьтәге абзыйларга, әбиләргә хәтле катнаштылар. Һәм шулай ук күп милләтле районыбыз халкының төрле милләтләре һәрберсенә катнашып, үзләренең һөнәрләрен, үзләренең булганлыкларын күрсәтергә тырыштылар. Һәр коллектив, һәр чыгыш ясаучы бик тырышып әзерләнгән. Без инде аңа шаһит булдык. Һәрберсе үзләренең төп эшләреннән тыш репетицияләргә йөреп, өйрәнеп, инде матур итеп, сезне шатландырырлык итеп чыгыш ясый алдылар. Инде әйтәсем килә, шушы фестиваль идеясын хуплап оештыру эшләрен башкарган безнең район башкарма комитеты җитәкчелегенә, аның командасына һәм шулай ук һәр оешма предприятиенең җитәкчесеннән башлап һәр хезмәткәренә олы рәхмәтемне җиткерәсем килә. Чөнки күмәк тырышлык булганда гына шушындый күркәм нәтиҗә була дип әйтер идем мин. Форсаттан файдаланып, инде якынлашып килүче бәйрәмнәр белән район советы исеменнән, район башкарма комитеты исеменнән, гомумән барлык район халкы исеменнән районыбызның барлык халкын котлап үтәсем килә. Барыбыз да белгәнебезчә 30 август республика көне һәм районыбызның 95 еллыгы билгеләп үтә торган көннәр. Инде менә бүгенге чаралар сәгать 5-тә инде безнең ат чабышы ярышлары узып китте, бик күркәм генә, анда да халык бик күп иде, яратып килгәннәр. Һәм инде менә бүгенге чарада шушы бәйрәмнәрнең бер әзерлек чарасы дип әйтер идем мин. 30 августта безнең тагы спорт ярышлары булачак. Инде республикабызның шушындай күркәм бәйрәме 35 ел буе бәйрәм билгеләп үтелеп килә. Чынлап та соңгы елларда инде республиканың уңышлары бик сөйнерлек, казанышларыбыз зур. Инде аны сөйи башласаң бик күп вакыт кирәк булыр иде. Республикабыз белән горурланырга кирәк дип әйтер идем мин. Чөнки ил күләмендә генә түгел, дөнья күләм билгеле Татарстан безнең. Аның җитәкчесе Рөстәм Нургалиев шулай ук инде бик лаеклы лидер илебездә һәм инде бигрәк мөселман илләре белән ниндидер үзара мөнәсәбәтләрне җайлатырга туры килгән вакытта һәм төрле авыр моментларда Рөстәм Нургалиев безнең инде
төрле чит илләргә илче буларак та җибәрде. Сез аны инде барыбыз да күреп белеп торабыз. Әле менә көз көне генә үткән